sizin 100 yıllık tarihi bulgan Norma Orta Mektebi'nde kurduğumuzga şeksiz şart. Әйе, 2017 елда Норман мәктәбе үзенең 100 еллык юбилеен билгеләп үтте. 100 яшәр мәктәп еллар үткән саен үсә, яңара, яшәрә. Bugungi kunda maktabimiz elektron bilim beruvda kompetensiya o'zaga 2019 yildan o'sish nuqtasi sifrli ham gumanitar bilim beruvga o'ngishli maktab granti egasi. Без үзебезнең мәктәбебезне бик яратабыз һәм аның белән горурланабыз. Шундый мәктәптә белем алуыбыз белән без бик бәхетле. Әйе, бик бәхетлебез. Тыныч, матур, мул тормышта яшәүебез белән дә, хыялларыбызның чынга ашасына ышанычыбыз белән дә бәхетле. Бәхетле тормышыбызның шишмә башы, әлбәттә, шушы матур, тынычлык йөзен бүләк иткән батыр халкыбыз, каһарман бабаларыбызга барып тоташа. 2020 ел хәтер һәм дан елы дип игълан ителде. Бу елның 9 маенда бөек җиңүгә 75 ел тула. Ömrüm bulsa, uzak yürümem, tiz koytırmam. Karar yolum. Onda enen senin ne hallerde kaldırsam, onlarını da bir kurası kilgen idi. Gayrı bilmediler şu, vakit yok. Ne konu bu işte, abi bölge. Enem bilensinler, uymuyorlar da uymuyorlar. Nasıllar balam, iyi balalar. Sen zor, sen işlet. Onda babayım da partaya varar. Әнеңне дә сатам. Әти, син беләсеңме әле? Мин быел укуымны гел 5-гә генә тәмамладым. Укытучым Айшара папада мактау хаты язып җибәрде. Сиңа укытырга гына алып килергә онытканмын. Укырмын улы, Алла бирсә кайткач укырмын. Әти, син кибет сугыштан кайтышлы кибеткә кереп русский гармонын алып кайтырга онытмайм диярме? Кайтырмын улым, әлбәттә алып кайтырмын. Дошманны тиз генә Мен булмам инде. Мин сатлык җамгыры түгел. Уйлар, аның әтисе сугышта хәбәрсез калган бит. Ни сатлык җамгысы? Балчы кулак калдыгы. Сиңа сүз бирелмәде. Хаким да хаким. Әле кем иттеләр үзен? 5 кенә сәле. Мәшәр папайдан аны яклый. Әмдә сиңа 5 куйган укытучы үзенә чул. Әйе, ватанның сатучылар балаларына 4-ле 5-ле куярга тиеш түгелләр. Мин сатлык җамгыры түгел. Минем әти батыр кеше. Ул ватанны сатмаган. Син сатучыны син шмагы Нәрсә бу? Sure.